Белән генә бәйле. Һөнәрдән тыш, Роза буларак, син үзең милләтпәрвәрме, татар теле үсеше өчен, аның гомумән булуы өчен җанатасыңмы? Әлбәттә инде җанатам. Әлбәттә. Мин үзем татар гимназиясын бетердем. 91 елда татар гимназиялары ачылган ел. Мине әниләрем 4-нче татар гимназиясына укырга бирделәр. Ә мине шул елны 13-нче татар гимназиясына. Менә без шул шыр балалары, шулай бит инде. Татар җанлы, татар милләтпәрвәр балалар дип әйтсәм, менә шундый буын дип әйтсәм ялгышмам. Аннан соң мин 2-нче гимназиягә күчтем укырга. Һәм шуның белән бик шатланам. 2-нче гимназиядә татар телендә генә уку алып барылды. Камәрәзин Нуровна безне җитәкләп, бөтенебезне исемләп белде. Бик рәхәт еллар булды. Һәм шуңа күрә минем балаларым үскәч, нинди гимназиягә, нинди мәктәпкә бирим икән дигән сорау тумады да. Ирем хәтта әйдә бәлки башка мәктәпкә бирербез дип әйтеп караган иде дә, аннан соң минем юнәлешемне аңлагач сораулар булмады. Шуңа күрә без 2-нче гимназиягә бирдек балаларны. Кызым хәзер 6-нчы сыйныфта укый, ә инде улым гимназия каршындагы балалар мәктәбендә, балалар бакчасында йөри, татарча гына аралашалар, татарча гына сөйләшәләр, Аллага шөкер. Шаян ТВда карыйлар. Әлбәттә, Шаян ТВна карап кына калмыйлар, үзләре дә бик теләп катнашалар. Чөнки менә телевидениегә менә шулай тарту, ул телне өйрәнүнең бер ысулы дип уйлыйм мин. Чөнки мин үзем шәһәр баласы, телне бик үк яхшы белмәсәм дә кичкенә чагымда, дәвани белән, әниләр белән сөйләшсәм дә, алай да теге шәһәр баласы барыбер инде телне бик камил белми. Ә менә гимназиягә укырга кергәч, инде 2-нче гимназиягә, аннан соң телевидениегә эләккәч, 6-7 яшьтән эләккәч, мин инде татар телен яхшы белә башладым дип әйтә алам. Менә үзең урамда татар балалары урысча сөйләшеп торганны күрсәң, кисәтү ясыйсыңмы аларга, сүз әйтәсеңме? Каян белсен ул татар балалары икәнен. Юк, алар бит бербер була бит инде шулай теге татар сүзе, урыс сүзе урыслаштырып, нәрсә дип сөйләшүчеләр дә бар. Юк, шит балаларга тимим. Вакалатым юк дигән Вакалатым юк. Ә менә инде үзебезнең балаларыбыз, менә гимназиядә балалар, инде сыйныфташлар, менә Алисәнең сыйныфташлары булса, минем алдымда урысча сөйләшәләр, татарча сөйләш. Безнең гимназия укуганда да, мәсәлән, без тәнәфескә чыгабыз икән, урысча сөйләшә башлыйбыз. Һәрбер укытучы Камәрәзин Нуровна килеп, татарча сөйләш дип, менә шулай торганы әлдә хәтердә. Роза, менә без әйткәнчә яшәбез бу турыдан, әлбәттә татарча сөйләшү гаиләдә бары тик фақат татар телендә генә. Әнә шу татар телендә сөйләшүдән тыш тагын балада менә шу милләтпәрвәрлекне ничек тәрбияләп була? Беләсеңме, менә безнең гимназиядә, 2-нче гимназия һаман дип әйтәм инде, ничек тәрбияләнә. Безнең Камәрәзин Нуровна шундый бер ысул тапты. Кичкенәдән үк татар халык җыр фестивале үткәрде. Һәр бер сыйныф, һәр ел сайын инде менә шул татар халык җыр фестиваленә татар халык җырын әзерли. Һәм инде анда саллы бүләкләр дә булды, шуның белән балаларны кызыксындырды инде. Хәзер дә ул традиция дәвам итә. Менә мин укыганда да булган иде. Менә орлыклар менә шул чакта тыртылды дип әйтсәм дә була, чөнки менә балаларга татар халык җырларга, татар халык менә теге әдәбиятка да, театрга да мәхәббәтне тәрбиялим дисәң инде, үзеңнән башларга кирәк эшеңне, аны алып барырга кирәк театрларга, аны укытырга кирәк әдәбиятны, татар әдәбиятына мәхәббәт уятырга кирәк инде. Саллы бүләкләр дә бар иде дисәң, димәк, минем аңлавымча, балага ниндидер кызыктыру чаралары да кирәктер инде, әйеме? Әлбәттә. Менә без мәсәлән җиңгән идек һәм безне Башкортстанга җибәрделәр сәяхәткә, сыйныфыбызны. Шундый рәхәт булды. Без Башкортстан, Уфа шәһәре белән таныштык. Андагы кешеләр белән, андагы шәхесләр, анда туган шәхесләр белән таныштык. Бик кызык булды. Менә бит, кызык булсын иде. Кызыктыра, кызыксындыра белергә иде үзебезгә дә, шуңа өйрәнергә иде. Рекламага